Шаллыда октябрьнең 9 көнендә 3 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Һәлак булучылар бар. Бу хакта юл хәрәкәте иминлеге буенча утырышта Татарстан буенча ЮХИДИ идарәсе башлыгы Ленар Габдрахманов сөйләде. Ул хәрәкәтләр булган иң куркыныч участокларны йөреп чыкты, гадәттән тыш хәл ихтималын киметү турында фикерләре белән уртаклашты. М7 федераль трассасы шәһәр аша уза. Биредә 9 куркыныч борылыш бар. 8 махсус полосадан башка. Бу авария куркынычын арттыра. Әйтик, шундый борылышларның берсе Казан проспектында үлем белән тәмамланган юл транспорт фаҗигасы булды. Лада Гранта машинасы борылыш ясарга җыенган автобуска килеп бәрелә. Самое лучшее будет предложение сделать так, как на 1053. Иң яхшысы 1053 километрдагы кебек киң бүленеш полосасын ясау тәкъдиме. Ул туктап калган транспорт белән бәрелешмәс өчен кирәк. Әлеге өстәмә мәйдан хәрәкәтенә имин оештырырга мөмкинлек бирә. Бу тәкъдимне кичекмәстән кулланышка кертергә җыенабыз. Юл транспорт хәрәкәтләре күп булган урыннарны бетерү фаҗигаларны булдырмау буенча җитди юнәлешләрнең берсе. По итогам 2020 года было таких 20. 2020 елда куркыныч шундый 27 урын теркәлгәне. 13 урын иң куркыныч зона булып тора. 4-сендә авариялар күп булган урыннар. 6-сы потенциаль куркыныч урын. Шаллы шәһәренең әлеге урыннарда юл транспорт хәрәкәтләрен булдырмау өчен оештыру чаралары үткәрелде. Мисалларының берсе Иске Сорман һәм Народный урамнары киселешендәге боҗрадагы хәрәкәт. Реконструкцияга кадәр ул авария халәтендәге участок иде. Шуннан соң биредә авария күзәтелмәде. Шулай ук юл транспорт хәрәкәтләре күп булган урыннарны бетерү өчен 2022 елда Орлов боҗрасында яңа борылыш зонасын төзү планлаштырыла. Проект әзер инде. Проект прошел экспертизу, проектная документация утверждена. Проект экспертиза үтте. Проект документлары расланды. Хәзерге вакытта 2022-2024 елларга эш планына кертергә тырышабыз. Бу участокта барлык кирәкмәгән борылышлар бетерелә. Җәяүлеләр өчен куркыныч булган урыннар да игътибардан читтә калмады. Булар җәяүлеләр өчен ясалма киртәләр булмаган участоклар. Шул сәбәпле җәяүлеләр тиешле булмаган урыннарда юл аркылы чыга. Машина көпчәкләре астына эләгә. Хәсән Туфан һәм Мәскәү урамнары чатында шундый фаҗига булды. Это место включено в перечень мест, которые будут в следующем году. Бу урында киләсе елда җәяүлеләр йөрмәсен өчен киртәләр куела. Шуңа охшаш башка зоналарда да киртәләр куюны күздә тотабыз. Юл транспорт хәрәкәтләренең төп сәбәпләре каршылыклар аша көтмәгәндә чыгу, светофорның тыю сигналына игътибар итмәү. Мәктәпләрдә балалар арасында саклану чараларын үткәрү игътибарны көчәйтергә кирәк. Айзилә Батырханова, Татарстан яңалыклары, Шаллы шәһәре.